Табигатьнең кышкы йокыдан уяну вакыты яз. Ул безнең тормышыбызга яңа көч, яңа омтылыш, яңа сулыш алып килүче ел фасылы. Күңелләрнең моңга, назга тулып ташуы, һәрбер йөрәкнең сүнмәс ялкыны җыр булып әверелгән гаҗәеп бер мизгел ул. Яз кояшы карны гына түгел, язгы кояш җанны эретә. Мәйдан телеканалында түгәрәк бәхет тапшыруының бәйрәм чыгарылышы. Мин Зөлфия Шәмсуарова сезне кайнар сәламлим. Яз хисенә бирелеп, күңелләрне җылытып, сезнең хатларыгызны укыйбыз. Biz Әфләтунов Ирек Гәрәй улын туган көне белән котлыйбыз. Ул 1951 елның 3 мартында Апас районы Шәмәк авылында дөньяга килә. Әтиебезгә бу ел 70 яшь тулды. Аллага шөкер, сау-сәламәт, көр күңелле. Инде күптәннән әни белән Казанда яшәп гөрләшеп гомер кичерәләр. Инде олы яшьтә булса да хезмәттән аерыласы килми әтинең. Киң күңелле, тормыш җанлы кеше ул безнең. Яшьтән үк армия хезмәтен тутырып кайткач, эчке эшләр идарәсендә эшли башлый. Анда инде 39 ел хезмәт күрсәтә. Шул фидакар хезмәте өчен шактый гына истәлекле бүләкләр алган кеше. Алар әни белән гомер буе тату гомер кичерделәр. Безне, 2 баланы тәрбияләп, кеше иттеләр. Biz әти белән әнигә шиксез рәхмәтле. Алар һәр вакыт изге күңелле, ярдәмчел булдылар. Безне дә тормышны яратырга, авырлыкларга бирешмичә яши алырлык тәртипле, эш сөючән итеп үстерделәр. Инде әлхәмдүлиллаһ 4 оныклары үсеп килә. Әтиебезгә матур тормыш, сәламәтлек теләп, юбилее белән котлыйбыз. Шатлык белән тигезлектә әни белән яшәүгезне телибез. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сиңа барында. Аппак карлар кебек бәхет яусын туган көннең һәрбер таңында. Йөрәгеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бары шатлыклар. Сиңа иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Фәһимә, кызың Лилия, улың Айрат, кияүең Рауил, киленең Алсу, оныкларың Кәрим, Азамат, Рамзан, Алан. Хөрмәтле Ирек Гәрәй улына кырычтай ныклы сәламәтлек телибез без дә. Сезнең хөрмәткә сайланган җырны тыңларга тәкъдим итәбез. Сагышланып әрни күңел йөрәгемдә әле яшьлек буйгыр вакыт түгел. Дөнья авыр дип еласам, язмышыңа да зарлансам, нигә кирәк андый гомер, җырламасам моңайсам. Гомер үтә китә, моңсуланып тик утырсам, әйдә әле җырлыйк әле. Хәтерем ярыларында җылы кояш булсын һәр чак, изге ихлас күңелләрдә якты өмет бирсен Ходай, өметсез йөргәннәргә. Гомер үтә китә, моңсуланып тик утырсам, әйдә әле җырлыйк әле, истә калсын бу җырлар, әйдә әле җырлыйк әле. Kalsın bu jırlar.
Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына сөйекле кешегезне тәбрикләп, сез дә хатлар юллый аласыз. Ә без ихластан шушы күркәм тәбрикләүләрне ияләренә җиткерәбез. 5 март көнне Буа районы Ташкишу авылында туып, бүгенге көндә Буа районы Аксу авылында яшәүче безнең иң яраткан, иң кадерле кешебез, әниебез, дәвәниебез Гыйлметдинова Әлфинур Әнвәр кызының туган көне, юбилее. Кадерле әниебез, без сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын, кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә матур итеп яшәгез. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт сиңа. Әниебез бик күп еллар инде авылда хат ташучы булып эшли. Бакчабызда, өйдә берсеннән-берсе матур чәчәкләр, гөлләр үстерә. Әнкәем, күз нурым, безнең өчен син дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Бала чагыбызда без агарткан чәчләрең, битеңдәге җыерчыкларың, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде безне. Авыр сүзләр әйтеп яки үзебез дә белмичә рәнҗеткән булсак, гафу ит, кадерлебез. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын, кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә сандугачлар кебек сайрашып яшәгез. Безнең туган йортыбызның яме битсез. Ата-ана булмаса, әллә нинди сарайларның да яме калмый. Алардан үтәли җилләр исә башлый. Әти-әни исән булса, карлыгач оясыдай кечкенә өйдә зиннәтле сарайдан зиннәтлерәк тоела. Рәхмәт, әни, мең рәхмәт. Бар нәрсәгә булдың түземле, сәламәт бул, кайгы күрмә, Ходай олыласын үзеңне. Сабыр, гади, кешелекле, кылганнарың бары изгелек, борчуларың калсын үткәннәрдә, бәхетең булсын гомерлек. Синең күңел сандыгыңа бәхет шатлыклар тулсын, гомеркәең аккан судай, туктаусыз озын булсын. Иң изге теләкләр белән балаларың, оныкларың, киявең, киленең, әтиебез Шәүкәт. Мәйдан телеканалыннан котлауларыбыз барып ирешсен иде. Хөрмәтле Әлфинур Әнвәр кызын шулай ук иң матур, иң хисле бәйрәм 8 март белән тәбриклибез. Чираттагы җыр бүген сезнең өчен. Uzan күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә иң гүзәл зат безнең өчен горурлык сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән,
Хан булган тик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр Теләкләренең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз Теләкләренең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз Язның бик матур үзенчәлеге халыкара хатын-кызлар бәйрәме. Хатын-кыз ул тулы бер дөнья. Аның күңеленә мәхәббәт тә, гүзәллек тә, гаилә учагы да сыйган. Җир йөзенең бөтен гүзәллеге хатын-кызларда. Чөнки алар булачак әниләр. Әниләр җир йөзенә тормыш бүләк итүче, буыннар чылбырын эзмичә саклаучы иң гүзәл затлар. Көндәлек эшеннән тыш алар әле милләт аналары да. Чөнки һәрбер ана баласын милләтебезнең йөзек кашы итеп тәрбияләргә тырыша. Түгәрәк бәхет тапшыруында Мәйдан телеканалының иҗат төркеме шушы күркәм гаҗәеп бәйрәм белән җир йөзендәге барлык гүзәл затларны тәбрикли. Язгы гөрләвекләр тормышыгызга җылылык, иминлек, күтәренке кәеф алып килсен. Безнең ихлас котлавыбыз сезнең иләрегезгә нурлы ям өстәп, Мәйдан телеканалыннан бүләк булып ирешсен чираттагы җырыбыз. Матур сүзләр әйтә белмимен мин Зинһар өчен гаеп итә күрмә Хисләремне җырларыма салып Аңлатамын тик үземчә генә Сиңа сөйләрем сиңа гына сиңа Рәхмәт яусын булганыңа сиңа Бүләк итәм мин үземне Багышлыймын гомеремне сиңа Сиңа сөйләрем сиңа гына сиңа Рәхмәт яусын булганыңа сиңа Бүләк итәм мин үземне Багышлыймын гомеремне сиңа Күңелемә канат куя белдең Гашык итеп мине үзеңә син Күзләр генә тия күрмәсеннәр Фәрештәләр булып күренәсең Сиңа сөйләрем сиңа гына сиңа Рәхмәт яусын булганыңа сиңа Бүләк итәм мин үземне Багышлыймын гомеремне сиңа Сиңа сөйләрем сиңа гына сиңа Рәхмәт яусын булганыңа сиңа Бүләк итәм мин үземне
Ama süydüm seni süyülerde Yaşasam da iki mertebele Var miken ol dünya yüzlerini de Bizniki bir matur yaşayanlar Sina Süyülerim sinağına sina Rahmet yolsun bu anına sina Böyle giden min üzümüne Bağışlayımın ömrümü sina Rahmet yolsun bu anına sina Böyle giden min üzümüne Bağışlayımın ömrümü sina Sina Süyülerim sinağına sina Rahmet yolsun bu anına sina Böyle giden min üzümüne Bağışlayımın ömrümü sina Bağışlayımın ömrümü sina Дуслар, бүген бездә бәйрәм чыгарылышы. Шуңа күрә бездә бүген бер юлы 2 сюрприз. Кайсысыннан башларга да белмим. Беренчесе, кунаклар. Алар бүген бездә берәү генә түгел, күбәү. Кызлар, сезне кайнар сәламлибез. Инде икенчесе, мин бүген түгәрәк бәхет тапшыруының кунагы. Кунаклар белән Татарстанның ат казанган артисты Илназ Бах аралашачак. Сәлам, Зөлфия кей. Син әзерме? Әлбәттә, Зөлфия, без инде һәр вакыт пионерлар кебек, һәр вакыт әзер. Сәлам кызларга, шын күңелдән бәйрәм белән, бәйрәм чыгарылышы булгач, Зөлфия, сине кызлар арасына, кунаклар арасына урыныңа озатабыз. Рәхмәт. Исәнмесез, безнең хөрмәтле, иң матур, иң шибәр гүзәл затларыбыз. Сәлам. Ничек хәлләрегез? Ярар. Барчагызда әлбәттә бүгенге бәйрәм чыгарылышында күрүебезгә бик шатбыз. Мин инде сезгә матур гына әйтеп бүгенге бәйрәм чыгарылышыннан сораулар бирәмен, ә сез үзегезнең җавапларыгызны миңа кайтарырсыз. Беренче сорау Ләйсән Гыймаевага. Ләйсән, әгәр син үзеңнең тормыш иптәшең урынында булсаң, 8 март бәйрәменә Ләйсән өчен нинди бүләк сайлар идең? Бик теге көтелмәгәнрәк сорау булды бу. Тун, машина деген. Иң кирәк яраклы тормыштагы деген. Дәзимә җавап бирде. Мин Булат урында булсам, иртән торыр идем дә инде Сберкарта номерын язып калдырыр идем. Бүтән нәрсәне ал дип, шушындый бүләк булса, мин бик шат булыр идем. Һәм инде әлбәттә безнең түгәрәк бәхет тапшыруын алып баручысы Зөлфия Шамсуаровага. Зөлфия, син театрда тәрҗемәче булып эшлисең. Кайсы героиня ролен тәрҗемә итү үзеңә күбрәк ошый һәм ниндирәк героиня ул? 5 ел театрда эшләү дәврендә Галиәскәр Камал театрының бөтен артистларының тавышы инде бик кадерле. Мин аларны колакчыннарда ишетәм бит инде. Ә менә шушы мизгелдә кайсы героиня Нәкый Сәнбәтнең Миркәй Айсылу, Миркәй белән Айсылу спектакленнән Айсылу героинясын тәрҗемә итү бик рәхәт миңа. Бәлки безнең шундый матур тавышлы Ләйсән Файзуллина уйнаганга күрәдер дә ул. Нинди ул героиня? Шундый үзенең мәхәббәтенә тугры булган кыю кыз ул. Чираттагы сораубыз Зинира Рамазановага. Зинира, әгәр синең кулыңда 100 миллион доллар акча булса, 8 март бәйрәмен ничек уздырыр идең? Бу хәтле акча белән, точно Казанда түгел. Монда күп акча белән, бәйрәмдә бу хәтле акча белән. Авылда? Авылда, наверное, авылда. Бик зур рәхмәт, күңелле, матур җавапларыгыз өчен. Үзегездә бик юмор хисле икәнсез. Хәзер әлбәттә инде близ сораштыру. Мин сезгә һәрберегезгә сораулар бирәм. Шул бер сорауга сез кыскача гына үзегезнең җавапларыгызны кайтарырга тиеш.
Үзегезне ничә яшьтә дип тоясыз? Мин 18-дә. Мин башлыйм әле. Әйдәле. Бу сорауга җавабымны. Менә бүгенге көндә мин үземне 27 яшькә хис итәм. Так. Чөнки сиңа 27 яшь. Юк. Юк. Миңа 27 түгел. Так, Ләйсән. Мин Җавап иң бирәсең. беренче кычкырдым бит инде, мин 18-дә. Мин 18-дә. һәр вакыт 18-дә калачакмын. 18-дә. Бер 20. Обещаю. Так, Зөфия. Мин кайчак 15-тә, кайчак инде шундый тәҗрибәле әни яшендә. Икенче сорау. Машинада иң еш тыңлый торган музыкагыз нинди? Мин күңелле музыка тыңларга яратам. Ризатны, мәсәлән. Әйе, мәсәлән, Так. ризатны җырлау. Так. Мин салмак. Булатны. Салмак музыка тыңлыйм Булат. Булатны татар халык җырларын ди. Булатны Юк, татар Булат не халык җырларын. мәсәлән салмак җыры. Әйе. Так. Мин Раил Шәмсуаровның борынгы шундый моңлы көйләр җырлаганын тыңлыйм. Мин инде настроением ничек була? Настроениегә карата минем плейлистта да җырлар шундыйрак типта. Бүген настроениең нинди? Бүген настроение шундый салмак, тыйнак. Яхшы. Значит, син килгәндә инде Әйе. димәк син килгәндә салмак көйләр тыңлап Әйе, килдең. әйе. Яхшы. Өченче сорау. Сезгә үзегездә нәрсә ошый? Шундый. Мин бик самокритичный кеше, дөресен генә әйткәндә. Төгәл әйтә алмыйм менә миңа бу җирем ошый. Һәр көн там Настроениеңа карап. Настроениегә карап, вот чыннан да Шул көлмәйнә, чын ошый, бу чыннан да менә күзгә карагач, бер көнне күзләр ошап китә, бер көнне ошамый, например, там. Ошамаган күзләрне әзрәк теге балкытырга тырышам елмаю белән. Так, Мәсәлән. яхшы, рәхмәт. Кешеләрдә бары тик матурлык күрә белүем. Үзегездә. Дер. Үземдә менә ошый миндә шул сыйфатым. Кешеләрдәге, Әйе, шул әйе. сыйфатың яхшы. Миңа карап Ләйсән. торасың, әйме, миңа үземдәге кәефем ошый. Так. Үземне менә ничек хис итәм, шул миңа ошый. Һәм Зинирага 100 миллион доллар. 100 миллион доллар. Миндә бу. Так. Бик зур рәхмәт, әлбәттә төгәл җавапларыгызга, кызыклы җавапларыгызга. Чын күңелдән кызлар, сезне барчагызны шушы матур халыкара хатын-кызлар бәйрәме 8 март белән котлыйм. Барыгызга да гаилә бәхте, әлбәттә күңелегез тыныч булсын, илләребез тыныч булсын һәм чиратта әлбәттә инде сезгә иң теләгән теләкләрем хатын-кыз бәхте телим. Бәйрәм белән сезне. Әни, дөньядагы иң җылы сүз, иң йомшак сүз. Чираттагы тәбрикләвебез дә әни хөрмәтенә атап язылган. Ямле язның 3 мартында кадерле әниебез Шакирова Раилә Әсхатулла кызы туган көнен билгеләп үтте. Әни Мамадыш районы Югары Кыйырлы авылында 5 балалы гаиләдә 4нче бала булып дөньяга килгән. Җырдагыча 5 кыз үскән алар. Һәм бүгенге көндә дә үзара дус тату гомер итәләр. Безнең өчен иң кадерле булган хөрмәтле әниебез, син туган көн безнең өчен зур бәйрәм. Син булмасаң, без дә булмас идек. Сиңа кырыштай тазалык, яхшы кәеф, исәнлек, саулык телибез һәм әтиебез белән хәерле тигез гомер яшәгез. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләр әйтәбез. Син дөньяда иң затлы, нурлы, көләч йөзле, киң күңелле кеше. Һәр кемгә карата ярдәмчел, игътибарлы булганың өчен Аллаһы Тәгалә зурласын үзеңне. Без сине чиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Озын гомер сиңа, әни. Әни диеп дәшү шундый рәхәт, рәхмәт әни, һәммәбездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни дип әйтә алу бәхет, син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде әни бәхилләтеп. Иң якты теләкләр белән сине яратып, кызың Эльвира, улың Илвар, киявең Алмаз, киленең Алсу, оныкларың Эмиль, Диаз, Нариман, Лиана. Бу теләкләргә әтиебез Рамил, дәвәниебез Мәрфуга һәм барлык туганнарың, якыннарың кушыла. Бу матур котлауга өстәп шуны да әйтәсе килә, 1 март көнне Раилә ханымның улы Илвар да туган көнен билгеләп үткән. Аңа 27 яшь тулды. Илварны да чын күңелдән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете, уңышлар телибез. Чираттагы җырыбызны бүген сезнең гаиләгезгә багышлыйбыз.
Her günlük giresin düşüme, yılmayıp çıgasın dirmekten. Şaşınla jillerge, jillerge, jillerge taratıp ötesin diremden. Şaşınla jillerge, jillerge, jillerge taratıp ötesin diremden. Ardından ölenler dibireler, Cemildep şıkları kıyılar. Sinmine yıraqa, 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 şatırdığımda kebik koyular. Min dile unutup dünyamını, sen gitken yoklarga yol aldın. Zenger gök ufuklar, ufuklar, ufuklar ardına keripsin yoğaldın. Zenger gök ufuklar, ufuklar, ufuklar ardına keripsin yoğaldın. Her günlük giresin düşüme, Yırakqa tübelgen qarasın. Ufukta zur quyosh, zur quyosh, zur quyosh, Bağılma yanarsın, yanarsın. Ufukta zur quyosh, zur quyosh, zur quyosh, Bağılma yanarsın, yanarsın. Bağılma yanarsın, yanarsın. Bağılma yanarsın, yanarsın. Кадерле кешеләрегезне рәхмәт сүзләре белән җылытып, араларны тагын да якынайтып, Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына сез дә хатларыгызны юллый аласыз. Белешмәләр өчен телефон 212-27-27. Яз башында бар җиһанны ямьләндереп дөньяга килгән һәр кешене ихлас тәбриклибез. Бүгенге түгәрәк бәхет тапшыруының бәйрәм чыгарылышы тәмам. Гаҗәеп күңелле булсын һәр көнегез. Мәйдан телеканалы белән.